Индира Сагдеева, аплодисменты. Рахмет, сізге. Рахмет. В 1989 году выходит его первая книга стихов и афоризмов с философским названием «Закон колодца», изданная московским издательством «Советская библиография», которая сразу принесла автору известность. Оазис цвел, вода была в колодце, хотя палило беспощадно солнце. Ушел народ, не стали черпать воду. Колодец высох, не прошло и года. В 1989 году выходит его первая книга, изданная «Жерлар» издательством. В 2002 году выходит книга «Прощай, 20 век». В 2009 году «Избранная». В 2015 году «Тополь на Арбате» на русском языке. Ахмед Саттар – дипломант поэтического конкурса Владимира Высоцкого. Неоднократно рассказывал о своей дружбе с Высоцким, который не один раз ночевал у гостеприимного поэта дома. Поэт Булат Акуджава дал высокую оценку творчеству Ахмеда Саттара, который рекомендовал его главному редактору московской газеты «Литературные новости» Янковскому для работы в газете. Сейчас разговор зашел о газете, и у него прекрасное сотрудничество, конечно, нашей Нижегородской, Сергачской, в смысле, редакции Туган Як. А теперь я с удовольствием приглашаю на сцену журналиста, очевидно, редактора, да? Олега Гусейновича Андержанова. Пришел, пожалуйста. Олег Гусейнович Андержанов. Наш. Selam, məskəvlilər, yaxın dostlarım, Əhməd avuldaşım. Mən üç fikirlərini haqqayacaq saldım. Mümkün olsa şundan alıp çıksam, vakitlerinizi ezerek intellektimini ərəm edəriydim. Şuna göre Əhməd Sattar Nijgar Təbəgəndən, Sirgacaqlarından Əhməd Abay Sattarının Tuğan Avalı Көчкү Пожардан алып келген жылы сіләмлеріне рәхим етіп алығыз. Кәбірінші жылдардан газиз халқыбыз тұрмышында Ахмед абай көбектер әндес қалдырған көңілі шәкіслеріміздің ұлытмағанығыз. Аларны яқты істерігіне шушынды кәтіп жаралар өткізірғанығыз үшін Мәскеу татарларына ұлы рәхметлер білдіресі келе. Үз халқы, үз тілі, үз мәдениеті үшін жан атқан, хизмет еткен шәкіслеріміз қызнаша қаршы бір адлы біздің арадан кетіп бара жол. Біздің халықта бір ибрәлі мәкәл бар. Өлгендерінің қабірін, тірілерінің қадірін біл. Нишлемек керек, Аллахы тегелерлерінен кішілік дүниясы шулай яратылған. Кімдір білек, кімдір келте. Ема біздің бұрыш ана тілімізді, хақ динімізді, милли мәдениетімізді сақлап үстіруге өмірлерін бағышлаған шәкіслерімізді ұнытмау. Хем оларының исемлерін, қылған изигәмелерін келешек бұрынға тапшырып қалдыру. Мәскеу татар автономиясы тарафынан ұздылған бүгінгі хетір кечесі, нәк шул изигәмелерінің бірсі. Әлбәтте, Нижгар төбәгендә чыгып килгән Туганяк газетасы да, Нижгар татарлары автономиясы да, конгрессы да, Туганяк оешмасы да, һәм дә диния нәзарәтендә бу өлкәдә зур уңышлар башкарып килә. Шуңа бер мисал итеп Туганяклары булган Кызыл Октябрь районы үзәге Ураз авылында бөек җырчылар Вагапов белән Хәйтәр Бегичкә һәйкәлләр куелуын әйтер идем. Рифат абый Ибраһим оештырган һәм гамәлгә куйган Туганяк газетасы 30 елга якын инде Нижгар татарларының ел язмасы булып тора. Моны белән әйтмәкче булам. Бәлки бүгінгі хәтер чарасы сәбәпчесе Әхмәд абай Саттарның да исемен мәңгеләштерү үзеннән аның киләсе елдагы 80 еллык юбилейын Туган Авылы Көчкү Пожар клубында уздыру ягын кайгырту дөрес булыр иде. Шул датага туры китереп, клубта яки клуб алдында аның бюстын да булдырсак, клубка музейда күчереп куйса, бу гамәлләр мәрхүм Әхмәд Акал Саттарның рухын айрымча шат итәр иде дип беләм. Һәрхәлдә аның туган йортындагы музей киң катлам халыкка ирешерлек булсын өчен конкрет чаралар күрәсе кирәк. Belki bugünkü de aның иҗат җимешләреннән төзелгән, аның якты истәгенә багышланган концертларны зур иттереп,
бұл мәдени шараны регионалдық фестиваль конкурс статусында бір жылға бір тапқыр өткөрүү турында да ойланырга урун барды. Ахмет абай Саттар белән бір тапқыр гына очрашып сөйләшсәң дә, аның чын милләтпәрвәр икәненә инанырга мөмкин иде. Ул татар телем, ана телем дип, татар халкы бөек халык дип гөмере буе яшәде, эшләде һәм шуны һәр җирдә расларга тырышты. Үткен каләм белән коралланып, гел көрәштә булды, һәм шәһәрләрдә китеп тә барды. Аллаһы Тәгалә аның мәңгелек йортын ужмахлардан кылып, рухын иман байлыгы белән яктыртсын иде. Әхмәт абай кебек гүрланык шәхесләребезне без онытмаячакбыз. Әле сүзләр генә әйтеп китим дә, мин авыл советы депутаты буларак бу мәсьәлә турында инде безнең авыл башлыгы белән сөйләшкән идек. Аның Фәләпа музеен әгәр клубка күчерә алсак, бик әйбәт булыр иде, анда халык күбрәк йөрер иде, күбрәк күренер иде. Аның үҗәт тотарга күп чыгымнар кирәк. Шул беренче мисал бюст турында аны тоже кирәк. Бюстын куйсак, миңа калса Кловича ул тоже бер төрле бюст белән музей почмагы алар бер-берсен тулыландырып торырлар иде. Шул халыкта мин үземнән шандыра алам, авыл советы депутаты буларак киләсе депутатлар утырышында бу мәсьәләне күтәреп чыгарбыз. Һәм шул хакта фикер алышабыз дип беләм. Әхмәт абайга әйткәндә, ул тугаяктан бер дә җилмәде, тугаяк чыга башлаганнан бирле аны яздырып алды, укып барды. Һәм үзенең файдалы киңәшләрен һәр вакыт тушалтыратып, ток килеп, үзенең фикерләрен дә, шелтәләрен дә белдерә иде. Ачыктан-ачык ул инде бик туры кеше иде. Шуңа күрә аны барда аңлап та бетермәгәндер. Ул китап турында на своей волне, ул үз дулкынында яшәде, эшләде. Иң мөһиме, ул үз халкы өчен янап көйде. Шуның без аны онытырга тиеш түгел. Мәскәү татар автономия советы зур рәхмәт, шундый чаралар оештырган өчен, безнең Әхмәт абыйны онытмаганыбыз өчен. Киләчәктә минем фикерләргә колак салсагыз, бергәләп эшләсәк, без бик шат булыр идек. Хәлифтән килгән туган организациясе үзенең булышлыгын сезгә шандыра. Шул хакта рекламасын, организация мәсьәләләрен. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ахмед Саттар ежегодно организовывал встречи со своими читателями в Москве и в других городах, в которых принимали участие руководители и активисты татарских национальных общественных организаций, писатели, поэты, журналисты, известные артисты. И одна из тех, с кем дружил Ахмед Саттар, наша несравненная Найля Фатехова. И сейчас приглашаем на сцену заслуженную артистку Республики Татарстан и России Найлю Фатехову и ансамбль «Медина». Харшалыгыз. Это действительно так, потому что вместе Ахмед абай белән у нас было написано много песен, и одна из самых, наверное, известных и популярных — «Рамазан». Мы ее пели во многих арабских странах, и в Иране, и в Саудовской Аравии, и в Турции, и в Марокко, и в Тунисе, и в Иордании, перед послами, перед президентами этих стран, перед королями этих стран. И поэтому песни Ахмеда Саттара, можно с полной уверенностью сказать, услышал весь мир. Вот у меня недавно вышел такой сборник нотный «Рахмет Яусан» с моей музыкой, и Ахмеда Саттара здесь песни на его слова занимают тоже одно из первых мест. Это и Рамазан, и Курбан Байрам, и Туган Илемя, и Нижварларам, и детские песни, очень много детских песен. Вот вы их просто в следующих концертах обязательно, Аллах верса, услышите. И мы хотим с ансамблем «Медина» исполнить сейчас песню «Рамазан». Это ансамбль наш называется ансамбль духовной музыки, поэтому это действительно духовное произведение. Рамазанда туганларны
шақырыңыз. Рамазан, Рамазан, шифалы ай Рамазан, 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 шифалы ай Рамазан, шифалы ай Рамазанда, ғафу-сыры Құдайдан, шифалы ай Рамазанда, ғафу-сыры Құдайдан. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ля илляха илляллах, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, лиллахил хамд. Рамазанда, Рамазанда, ақанып бақланығыз, Құдайдың изге айында ғынақтан сақланығыз. Рамазанда, Рамазанда, артсын иді бақытлар. Рамазанда, Рамазанда, дұға күтті шәһидлер. Рамазан, Рамазан, шифалы ай Рамазан, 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 шифалы ай Рамазан, шифалы ай Рамазанда, ғафу-сыры Құдайдан, шифалы ай Рамазанда, ғафу-сыры Құдайдан. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ля илляха илляллах, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, лиллахил хамд. Ну, последний раз мы виделись, Ахмед Абыблин, вот в шатре Рамадана в этом году, в июне, на Поклонной горе. И Ахмед Абы был очень радостный, говорит, я первый день как раз поста, было открытие, я держал пост. Он говорит, очень это хорошо, так приятно, легко. А все вы знаете, что летом это были самые длинные дни. Вот мы как-то очень, конечно, были рады, вместе сидели за столом у нас, потому что, как правило, артисты, когда поют, сразу потом садятся за стол, все места занимают. Он нам охранял эти места наши, чтобы мы тоже вот аузачтык вовремя. И готовил нам угощение и хотел в этом году обязательно справить свой юбилей, 80-летие. Мы, конечно, готовились. Ну, Аллах Та'аля, вот урна джамахта болсын, иншаллах, поэтому вечер наш мы тоже начали со слов Корана, вот имам Блян. И я думаю, Ахмед Абы, иншаллах, ему это все он слышит, и, иншаллах, вот, чтобы это все было принято Всевышним. Потому что, говорю, песни у него были разнообразные. Одна из наших тоже любимейших песен «Курбан Байрам». Он тоже, ему нравилось «Фәнни кызлар», бізге шылай деде, «Фәнни кызлар». «Курбан Байрам».